Борын заманда, хәйер, борын заманда дип әйтү һич тә дөрес булмас иде. Мөгаен, бүгенге заманда дип әкиятемне башласам, күпкә ышанычымны тудырырмын тыңлаучыма. Яшәгән бер ир бала, исеме дә аның үз шикелле чиста, саф, пак, Таһир булган. Таһир бик тырышып укыган, аеруча табигать белемен үз иткән. Әлеге тырышлыгы аны әтисе-әнисеннән дә күчкән булса кирәк. Әнисе мәктәптә инглиз телен укытса, әтисе лицей-интернатта балалар тәрбияли. Исә җилләр, оча кошлар, килә коштай очасың. Күккә менеп, җиргә төшеп, шул җилләрне кочасың. Ява яңгыр, ага сулар, килә судай агасы. Киң болында урманнарда куян кебек чабасы. Очып, чабып, уйнап туйгач, үсеп кеше буласы. Җин сызганып илкәгеннән, чын куясы буласы. Табигатьнең матурлыгын килә саклап каласы. Аның белән дус торасы, сау-сәламәт буласы. Мин табигать баласы. Кеше дигән көч бакалардан, кошлардан, балыклардан көчлерәк. Көчле кеше нинди була? Табигатьнең матурлыгы, байлыгы кем кулында?